Кешеләргә күкләрдән бер язмыш бирелә. Ә менә аларга исә бер язмышында 100 төрле язмыш уйнарга туры килә. Әйе, сүзем артистлар турында. Бүген безнең кунагыбыз да әнә шундый шәхесләрнең берсе. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт һәм комедия театрының әйдәп баручы актрисларның берсе. Татарстанның ат казанган артисты Зөләйлә триосы солисты Зөлфия Вәлиева бездә кунакта. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар, исәнме Зөлфия? Исәнмесез, хәерле көннәр. Бик шатбыз бу очрашуыбызга. Зөлфия Вәлиева дип әйтү белән минем күз алдына иң беренче чиратта менә шушындый татар хатын-кызларының язмышын чагылдыручы бер образ килеп баса. Ничек шулай икән ул? Менә белмим, ниндидер һәр төрле артист ул ниндидер конкрет бер образ белән күз алдына килә. Ниндидер конкрет бер роль белән. Ә син миңа ниндидер бер менә бөтен татар хатын-кызларының бәхетлеме ул, бәхетсезме ул, аянычлы, язмышлымы ул, менә бер образ буларак син һәр вакыт күз алдыма киләсең син минем. Менә бу синең үзеңнең эшеңдә дә шулай чагыламы, менә шу артистлык тормышында? Чагыла, Зәмирә. Мин аңлыйм синең нәрсә турында әйткәнеңне. Аңлыйм. Чөнки мине беләсеңме, менә театрда гримерлар бизәгәндә дәйме, мин бизәлмәгән килеш, мин нейтраль. Менә нәрсә нинди рәсем ясыйсың? Ничек киндер куясың, нәкъ шундый образ туа. Менә ничек дип әйтик, ул менә ак кагаз дисәм инде ул чагыштыру дөрес булмас име, ә менә ниндидер менә шундый исходный материал дип әйтәсең инде, менә шундыйрак әйбер, мин аны үземдә сизәм. Ниндидер образ кидерә башлагач үземә име, менә шул образның халәтен, бөтен эмоцияларын име, тышкы кыяфәтен, ички кыяфәтен сеңдерәм дә, әверләм дә куям бер аерым бер кешегә. Чөнки ни өчен дип әйтәм, ниндидер бер җыелма бер образ. Ул бер образ ул, ни дә ул әйбит, ләкин шул ук вакытта ул мәхәббәт героинясы да шул ук вакытта, ләкин шул ук вакытта әби дә булырга мөмкин. Менә шушы бер образ. Ниндидер нәзакәтле кызчык, ниндидер шундый. Менә ул бөтенсендә миндә яши икән. Мин аны элек үзем аңламый идем. Аны мин хәзер генә белә башладым. Менә мин бик әйбәт белә башладым аны хәзер. Нәрсә белән белә? Элек менә аңламый идем, буталып кына йөри идем. Әйтәм, ник соң менә булай булганда теге мине театрда, безне бит инде Тинчурин театрына махсус курс итеп алдылар име. Мин музыка училищесыннан соң кердем анда. Диплом спектакльләрендә Гарси Лорканың Канлы туенда миңа ана роле бирделәр, ә миңа 23 яшь. Мин чәчләремне чалга батырып, аппак чәчләр итеп, мин керәйдем шул халәткә. Минем инде шактый 23 яшемә хәтле җыелган иде. Җанымдагы ниндидер тирәнлек. Мин инде нәкъ шул вакытта 2 ел элек инемне югалткан идем. Туганнар арасында төрле хәлләр булып алды. Күрәсең тирәнәйгән инде, җан тирәнәйгән инде, Аллага шөкер, ниндидер образ тудырыр өчен. Менә шул 23 яшемдә мин ана ролен башкарып, анда минем өлкән 2 улым, ирем, ул бик җитлеккән, җитди, бик күп кайгылар күргән ана ул. Берничә ел узганнан соң бу спектакльне, безнең диплом спектаклен, аны ТНВга язып алганнар, телевидениега күрсәтә башладылар. Бер көнне мин кызларга әйтәм, Зөләйлә кызларына, алар концертлар белән йөри башладык бит инде. Әйтәм, безнең диплом спектаклене күрсәтә башлаганнар, әйтәм, мин анда менә шундый фәлән, шундый җитди образда фәлән нәрсә әйтә. Карадым мин анда студентларны, бөтенесен таныдым ди, нәрсә син каясың анда ди. Әйтәм, ничек кая ләйсән, шул төп рольдә, ана ролендә әйтәм, шул ак чәчле әйтәм, карт кеше шул, мин бит инде ул әйтәм. Китаннан диләсен әйтәм, шулай. Менә нәрсәдер бар. Мин теге үземне актриса буларак мактап әйтмим, менә мин образга кирдем, әле ул 23 яшьтә идем. Шуңа күрә менә син әйтмешли, ничектер менә яшь бара-бара мин әзрәк җилбәзләнә башладым. Киресенчә, менә нәрсәгәдер ул, белмим инде, мин теге үтеп бара торган яшьлегемне койрыгыннан тотып калмакчы буламмысың? Белмим, нинди халәттер ул. Киресенчә, бу тормышка җиңелрәк карарга тырышасыңдыр. Бәлки шулайдыр. Катыгы катлауландырмас өчен. Чөнки теге катлауландырмаска. Кеше арасында мөнәсәбәте елмаеп кына ниндидер вак әйбергә игътибар итмим, бөтенләй дә. Әйдә балачагыңа әйләнеп кайтыйк әле без синең белән син Фасияктан, әти-әниләрең турында сөйләле. Мин үзем Казанда тудым.
Ләкин әти балык бистәсендә туган, кечкенә генә Хутыр авылында, әнинең авылы Кече Шырдан, Каюм Насыйри авылы Яшел Үзәндә, Кече Шырдан. Менә нәкъ шушы әби белән бабайның яшәгән авылы һәм үземнең әби бабайның фотосурәтен алып килдем. Ул бик затлы, бик борынгы һәм кадерләп саклана торган фотосурәт. Ничәнче елгы фото икән бу? Фотога инде Хәзер әйтәм. Бу 1908 еллар микән. 100дән артык инде бу фотографиягә. Хәбирә әби белән Вәлиулла бабай. Бу синең әтиянең Әни ягыннан, менә шул Хәбирә әбинең 5 баласы туды. Шул бер баласыннан 8 кыз туды. Суфия әби ул минем дәванием. 8 кыз, 5нчесе минем әни Сәвия. Минем әнием табигатьтән бик нечкә күңелле. Әз генә бердән нәрсәдәндер җылап җибәрә торган. Менә миңа күчкәндер инде ул сәләт ул да. Сәләт димим. Кичкенәдә шигырьләр яза торган булган. Аның шигырьләре бар, җырлый торган, рәсем ясый әни. Ләкин Казанга килгәч, алар күп балалы гаиләдән, ишле гаиләдән булгач, инде алар теге әни журналистикага кирмәкче булган университетка, кире алмаган, кергән лаборант тасма дигән нигә училище кинопленка тасма чыгара торган лаборантлыкка шунда әз генә эшләп, әтигә кияүгә чыгып, мине 19 яшендә табып, декреттан соң ул кибетче булып китә әни. Декабристов һәм Шамил Усманов урамнарының кисешендә данлыклы җиләк җимеш кибете бар иде. Менә әнием минем шул кибетнең данлыклы сатучысы. Аны бик күп кеше белә иде. Ул иң тиз җибәрә торган сатучы иде. Елмаеп, җырлап, кеше белән аралашып, аның белән аралашыр өчен кеше махсус килә иде шул кибеткә, аның үз махсус сатучылар, сатып алучылары бар иде. Менә булар шундый якты кешеләр, әйме? Якты кеше, җиңел кеше һәм бик тыйнак. Әтинең янында ягымлы гына теге нарат белән каен үсеп утыралар бит. Каен нитеп наратка сыйынып үскән каен кебек. Әлбәттә, андый кешедән генә шундый Зөлфия Вәлиева туаладыр. Менә шундый нәзакәтле, шундый гармонда уйный торган, алар кунакларда шундый пар инде, алар әти гармонда уйный, әни җырлый, әни рәсем ясый, шигырь яза. Шул матур почеркта менә нидә. Син шушы халәттә менә әйтәләр бит әле, менә шушындый халәт, шул атмосфераны үзеңә сеңдереп үскән бала бит инде. Шушыны күреп, шушы халәттә иркәләнеп үскән балам син. Инде иркәләндек дип, без 3 бала идек. Мин иң олысы кыз бала, аннары 2 мала иде. Белмим иркәләндем микән. Мин үземне теге барбер, мин беләсеңме, әби кызы. Әтинең әнисе Гайнел Хаят, ул күчеп килде авылдан балаларын карар өчен. Һәм инде менә мин әби белән бер бүлмәдә, менә аның монда караваты, минеке икәүләшеп, әби кызы бит. Әби белән үстем. Әтиәниләр. Иркә, инде алай булгач. Иркә, аның зур ястыгына иртән уянам да сыйынып киреп ятам, ул мине кочаклап ята шул ястыгында, кызым дия, иркәли. Әйе. Киргән икән. Шундый рәхәт вакытлар. Әлпи, төси, җөмхиләрне өйрәтә кечкенәдән, шулай йокларга ятканда шуларны ятлап ята идек әби белән. Менә шушы иркә кыз тормышның беренче кысынавын, беренче әйтегендә, әшесен яшендә очраттың, татыдан. Иң зур кайгы шул безнең гаиләгә килгән кайгы шул. Энемне югалту инде, энем 20 яшендә китеп барды. 20 яшендә. Без Рөстәм белән безнең яшь аермасы ел ярым гына иде. Бер артлы тудык, безне игезәкләр дип йөрттеләр Рөстәм белән, икебезне, без ошаган идек бер-беребезгә. Рөстәм 20 яшендә яңа ел алдыннан чыгып китә командировкага Саратов шәһәренә. Һәм шуннан кире әйләнеп кайтмый. Юлда аны бер милиция кешесе туктатып, ул исерек иде. Аның үзенең табельный оружиесе булган. Шунда ничектер сүзгә сүз килеп, ничектер менә шундый кайгы ата Рөстәмгә. 95-нче ел. 90-нчы еллар. 9 яшьлек, 9 айлык кызы кала Динара. Динарага хәзер 25 яшь. Беләсеңме, күпме вакыт узган? 25 ел гомер узган. 26 тулды. Ние, шулай.
Ләкин бу инде бик тетрәндергеч, бик зур кайгы иде безнең гаилә өчен. Менә бөтенесе күз алдымда. Шул менә без Юнский битендә яши идек, 5нче катта. Әти-әни хәзер дә шунда, Мәскәү районының шул Юнский битендә яшиләр. Безнең район. Менә шунда алып кайттылар. Рөстәмне алып кайттылар. Яңа ел алдыннан 29 декабрь көнне без аны җирләдек. Бик салкын көн иде. Подъезддан чыгарганда Рөстәмне менә булай бөтен йорт буйлап чәчәк сибеп бардылар. Кар яуды. Без Рөстәмне җирләдек. Беләсеңме? Әллә бер айлап кар күмеп шул чәчәкләрне өсләреннән йөрдек. Ул менә боз астында ята иде ул чәчәкләр. Менә мин хәзер бер кино төшергәндә нәрсә, менә ул шундый, ул куркыныч символлар, образлар име. Менә чыгасың да өеңнән име, шул юлдан барасың, ә синең кар астында, шул боз астында шул чәчәкләр җәелеп яткан. Абыемны, энемне озаткан Рөстәмне мәрхүм. Искә төшерә башласаң бик авыр. Әлбәттә, әлбәттә. Аблай ул хатирәләрне ул хәтердә иң ерактагы почмакта сакларга кирәк. Ул язмыш бит инде бу. Худайның бер язган. Ә син беләсеңме, менә мин өйгә кайттым да кич белән мин укыйдым инде, нигә театрга йөридем, институт культурада укыйдым мин. Кич белән кайттым да өйгә керәм, әби утыра бөркәнеп, шәлен, оппак шәлен киеп, гомердә булмаганны. Шәл бөркәнгән, оппак утыра. Залда тынлык, кемдер кунаклар килгәнме, соң туганнар утыралар. Мин булай башымны сузам әйтем. Нәрсә булды? Әби шунда ук. Рөстәмне үтерделәр диме, соң нидер сүз әйтте дә бу. Ә мин шундый тыныч кына, беләсең нәрсә җавап бирдем. Мәйтәм, каралы нинди кыска язмышлы булган икән Рөстәмбез дидем. Миңа 21 яшь шунда, аңа 20 иде. Мин белән шундый сүз чыкты, менә мин хәзер искә төшерәм дә, мәйтәм, мин аны нәрсәдән әйткәнмен икән. Бер ниндидер җылау, ниндидер истерикалар бер нәрсә булмады. Әле тыныч кына миңа ни әйтте, бар хатынына барып, 2 остановка барырга кирәк, 2 тукталыш. Барып, кайтып, барып әйт. Ә хатыны да белмиде. Хатыны белмиде әле. Алар аерым яшиләр, 2 тукталыш аша. 9 айлык кызлары. Бар әле кызым. Барып кайт, әйтеп кайт. Без беләсең кем белән бардык? Айрат Камалов. Кичкенәдән бергә үстек, Айрат Камалов, Эльвира, бөтенебез бергә. Ини Айрат кирдем, әйтәм, Айрат, әйдә бергә барып кайтыйк. Да, конечно, әйдә. Алар классташлар, бер парта янында утыралар. Бер парта артында утыралар. Айрат белән Рөстәм гимнастикага бергә йөрделәр. Алар шундый спортчы егетләр иде икесе дә. Дуслар бер елгы, икесе дә Айрат белән. Шуңа күрә Айрат миңа, минем Рөстәм кебек, якын, бик якын. Хатынына барып әйттегез инде. Хатынына бардык, хатынына. Айрат белән килдек. Ишек ачтылар име? Чыкты хатыны, тутып динарны кулына. Артта әнисе миңа менә булай күрсәтә. Әйтмә, ди менә булай итеп. Без төнлә килдек, сагат 11ләр, 12ләр, тик торганда. Мин нәрсә әйтергә белмим, әйтәм. Әйтәм, ничек соң хәлләр? Әйтәм, узып кына бара идек, әйтәм, менә шулай. Менә тормыш кой вакыт, менә шундый нигә куя Замира. Менә бер кая да барып булмый. Даже менә шундый хәлдә дә сүзеңне әйтә алмыйсың. Потому что кеше әйтеп тора, әйтмә дип. Коткарырга кирәк кешене, сакларга кирәк кешене. Рәнҗетмәскә, үпкәләтмәскә, куркыныч хәбәр җиткермәскә. Әйтмичә кайтып киттек. Шул. Аннары белде инде. Ай. Урыннары җмакта булсын. Дуга булып барсын. Амин, шулай булсын. Әлбәттә, бу хәтта әле мин чит кеше буларак тыңлаганда да авыр. Үз башыннан кичергән кешеләргә әлбәттә күз алдына китерергә куркыныч, котышкыч. Гомерлек яра. Әти-әнигә дә, якын туганнарга да. Кай вакыт шундый рәхәтләнеп йөрисең, кәефләрең әйбәт, өйләреңне җыештырып йөрисең, анда ниндер радиодан җыр яңгырый нәрсәдә кинәт искә төшеп, 25 ел узганнан соң да кисеп алам, дип әйтеп торам, тиз генә кычкырып җылап аласың да, сүртенеп, дальше яшәп китәсең. Ул бер кайчан да онытылмый. Кемдер әйтә, вакыт белән онытыла дип. Онытылмый ул бер кайчан да. Онытыла торган әйбер түгел. Шулай.
Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Без инде бүленергә мәҗбүр булдык, чөнки күз яшьләреннән башка тыңлап булмый. Тыңлап булмый, бик тә авыр хәсрәт. Алга таба тормыш ничек дәвам итәсең? Алга таба дип сынаулар көтеп тора инде һәр шатлыкта да, һәр читтә. Аның минем мәрхүм Рөстәмнең хатыны шибәр, матур кыз, ялгышлык белән хаталанып эләгә төрмәгә. Ай Аллам. 3 ел төрмәдә утырып чыга. Шулай итеп, кызлары Динара безнең гаиләгә күчә. Без әти-әниләрдән күчеп китәргә мәҗбүр булгач, Динара апай мине үзең белән ал дип, мин аны ертә алып китәм. Үземә алам һәм үстерәбез. Тәлгатькә рәхмәт. Минем ирем герой. Әйе. Тәлгатькә рәхмәт. Ничә яшенә хәтле күстәрдегез? 18 яшенә кадәр. 3 елдан соң әнисе чыккач кире әнисенә кайтмадымы? Кирәнисенә кайтыр иде, аның теләге булмады, Зәмирә. Безнең белән калырга теләде. Шулай. Субханалла. Тәлгат молодец. Син ул вакытта кияүдә идеңме? Кияүдә идем инде, Кияүдә идем. Тәлгат белән аерым бер ни тарих инде ул име. Әйдә сөйләле. Аерым Тәлгат белән аерым бер тарих. 26 яшымда мин инде шактый егетләр белән очрашып аңладым. Миңа яраклы егет тумаган дөньяда. Мин кияүгә чыкмаячакмын бер кайчанда. Мин үземне сәнгатькә багышлыйм. Актриса булам. Шундый нәтиҗә ясадым да тормышымны шулай иттереп. Монда Аллаһ Тәгалә күрәсең әйткән инде. Шулаймы? Шулай уйлыйсыңмы дигән. Туктап тор әле, шулай уйлыйсыңмы? Нәҗибәрә миңа шундый бик яхшы ир заты. Күрәсең, язылган булган. Без аның белән театрда очраштык. Театрга алдылар аны театр училищесыннан. Ут куючы булып инде өйрәнергә генә, эшләп кенә карарга. Практика вакытлыча гына. Стажер. Менә шул стажер, беләсеңме? Булып чыкты бит әле бик максатчан, максатына ирешә торган үҗәт мишәр булып чыкты бу егет. Улар миңа сөйләде, 2 ел ул үзенә бер тактика корып, менә шушы кыз минем хатыным булырга тиеш дигән Күзәтеп йөргән һәм шул максатына. Син шул 2 ел вакытта нәтиҗә ясап куйгансың инде. Ул җигет тумаган дип. Ул синең кырдагына йөргән. Менә шулай иттереп, менә шак катырды инде мине. Әле яшендә белгәч аннары, нәрсә әйтергә телим. Яшь айырмасы име, ул шундый җитди, ул тема һәм бик актуаль, хәзерге бүгенге көндә бик актуаль. Миңа бик күп кеше мөрәҗәгать итә шушы проблемалар беләләр. Без бит инде һәр 23 ел бергә яшибез. Шуңа күрә нәтиҗә чыгарып була, тәҗрибә бар. Мин аны бик яхшы аңлыйм. Син аңлыйсың. Миңа аны көн саен искә төшереп торалар. Шуңа күрә менә Тәлгат үзенең 19 яшендә име, 60 яшьлек зирәкле ирләр иде. Мин аның янында 26 яшьлек кыз. Мин аңа караганда күбкә җилбәзәгрәк һәм акылсызрак идем. Шуңа күрә яшьтән уртак балагыз да булмагандыр бит Динарны алганда. Булган. Кәрим туган иде. Туган идеме? Без Динарны алганда Динарга 9 яшь иде. 9 яшьтә алдыгыз. Үземә алдым. Әти-әниләр башта үстерделәр бит. Минем әти-әниләр. Без аларда яшәдек. Аннары аерылып, ипотека алып, айырып чыккач инде гаилә белән китте. Китте безнең белән 8 яшендә. Шуннан да бик менә шуннан да олы йөрәкле кеше икән ирегез. Субханалла. Олы йөрәкле кеше икән. Менә бу гаиләдә син инде күп балалар шутланасың, шулаймы? Зәмирә кем уйлаган шулай? Кем уйлаган? Менә шулай итте язмыш әйе. Өченчесе инде 10 яшьтәләр дигән. Өченчесе Латифа, кыз бала. Мин гомумән үземне кызлар тудыра торган ханым дип уйламый идем. Ничектер менә мин эштән уйлыйм әйтәм, мин малайлар гына тудырырга сәләтле хатын. Гел малай булыр дим. Менә курсак бәбигә узып, без УЗИга бардык, Тәлгат белән бергә беренче УЗИга бардык та инде доктор сорыйлар, гадәттә бит сорыйлар. Бармы балагыз? Кем, малаймы, кызмы? Теге шундый сораулар бирәләр. Әйтәм, күрә ахрысы бу, әйтер мөгаен. Беләсегез киләме ди? Әйтәм, күренәме? Күренәм, әйтәм, ничә процент күренә? Түгел. 50-ге 50 булса бит әле, анысы да билгесез.
Мен айтам, әйтегіз дедім де, қыз бала ди. Мен нетіп жинап жібердім де Талғаттың қолынан қысып алдым. Талғат мені қарап тұр. Талғатның шундай қыз тілеген еді. Талғат бик қыз болсын деп тілеген еді. Талғатқа қарап ятам, шундай рахат, шундай бақыт тіле. Мен қыз бала туды. Икісі қапма қаршы, абсолютно икісі бір-бірісіне ұшамаған екі бала. Кәрим біздің ақ шашлы, ешіл көзлі, аппақ тәнлі егет шундай. Латифа қап-қара шашлы, қап-қара көзлі. Смоглый қыз. Ғажап. Нешік міне бір кішілерден шулай түрлі бала. Аллах тағаланың рахметі. Есен сағына балаларға неше еш бұлайны Кәримге неше? Кәримге 17 еш. Кәримі біздің зорғырлық малайбыз. Ол бет біздің Татарстан ғана түгіл. Россияның World Skills чемпионатында жеңді. Татарстанға шуды зор медаль алып қайтты. Космический инженерия компетенциясында. Қаранды қатмау тема бітелі? Біздің, менің қойнанам, Талғаттың әнесі, ол физика-математика оқытушысы. Міне мен нәсілден нешіктір шуннан көшкендірді білмеймін де, шуңа көре генетика білен. Олар 3 егет спутник жейділар, космический спутник. Һәм шулай тұрып зор чемпионатта Россияда бронза медальлер алдылар енді. Зор дәрежеге еріштер Аллаға шүкір. Молодец екен. Кішкене Латифа музыка бойынша бара, пианинода бик матур еттіріп ойны. Шондай бик характерлі қыз. Динара қыз? Динара Киевде айырым тұралар, айырым ғайле болып. Ол да өз елін тапты. Аллаға шүкір. Жинанда бик матур ғайле бүгінгі күнде енді Аллах тағала шушы ғайләгізге исәнлік, именлік насип етсін. Сенің тұрмышыңда ике зор үліш алып тұра. Бірсі театр, үш болсын, бірсі ғайлә, бірсі театр, бірсі сөйлейлі әтіресі. Міне мен өзім шулай көз алына кетірем. Кино бар әлзәмере. Кино бар, әйе. Қазір соңғы вақытта бик еш гүліш кино дүниясына шумдым. Шулай ма? Әйе. Міне зор фильм шығарғатыла. Тұра Илдар Яғафаровның «Исәмесіз» киносында түштік біз бұлтыр. Міне тизден шыға зор нәфис фильм. Тулы форматлы? Тулы форматлы, бик күтәбіз. Міне бұл кино тұрмышына кіріп кету, ол har bir aktörün, aktrisanın da beytiginde hayalıdır деп ойлаймын мен. Ал бит спектакльләрдән айырмалы буларак кино ул бит гомумән икенче төрле. Айырым ике сәнгать. Шулаймы? Айырым ике сәнгать. Театр сәнгате шуңа күрә Мәскәүдә бар. Театрга укытучы, укыта торган вузлар име, ә кино өчен айырым вуз. Чагыштырырлык түгел бөтенләйдә. Шулай. Нәрсәсе белән аерыла? Күбрәк менә. Кино белән театрмы? Бөтен нәрсәсе белән аерыла. Техника белән, менә эшләү техникасы белән сәхнәдәйме? Театрда бит башкача. Без бит инде 25-нче, 26-нчы рәткә посыл белән эшлибез. Тавышны җиткерергә, күпертеп күрсәтергә эмоцияларны. Ә кинода бит анда синнән карап тора, менә шушы глазок, менә безне хәл төшерәләр. Без бит безне ничек төшерәләр дип белмибез. Алар бит безнең борын тишекләребезне күрәләр. Бөтенесен күрәләр, кирпекләребезне селкенлегәннәрен күрәләр, барысын да. Шулай итеп кинода аерым техника, анда кычкырып, тавышыңны җиткереп, эмоцияларны күпертеп күрсәтсәң, ул уже ясалмалы булып чыга. Без ничек читен күчтем. Беренче кинода төшкәндә мин үземне күрдем дә экраннан. Әйтәм, ят кеше күрәм, әйтәм. Гомерлеккә тарихта кала торган әйбер әйтәм, каяк киттем, җир тишегенә керде дә булдым. Бик ни иде. Нинди кино булды? Кара, нинди кино булды икән ул беренчесе? Язмышлардан узмыш юктыр ул. Менә бит. Шулдыр ул кино. Юк, аңа хәтле мин студент чагымда төштем. Ниндидер Ахтам Абузариповның киносында төшдем мин Альмерхан Еники әсәрләре буенча. Шунда күрдем бугай мин үземнең менә дөрес эшләмим, алай түгел икән. Бөтенләй бүтән техника. Гомумән әйткәндә, Зәмирә беләсеңме? Шуның хәтле бәхетле язмыш күз тимәсен, әйтмәгәнем булсын. Менә нәрсә турында хыялланам, алдыма килә дә баса, күпмедер вакыт узгач, килә дә баса. Кичкенәдән кинода төшәргә хыялланам идем. Менә шундый зур киноларга чакыра башладылар. Аллага шөкер. Кире киносы чыкты бит. Без бит ул киноның презентациясын Мәскәүдә уздырдык, Октябрь кинотеатрында. Ул бит аннары бөтен Россия буйлап кинотеатрларда күрсәтелде, Кире киносы. Мин анда төп геройның хатыны. Менә бит муҗиза бит ул. Бу Алланың рәхмәте. Шуңа күрә мин бик иҗади яктан да, тормышта да, шәхси яктан да, төрле яктан бик бәхетле кеше. Әйтмәгәнем булсын. Күз тимәсен. Менә Зөләйлә триосына килгәндә, чөнки мин дә шушы сәнгать белән бәйле булгач, һөнәремдә күреп торам,
театрда расписание деген әйбер бар, гастрольный график деген әйбер бар. Менә туры килгән чаклар була бит, алар икесен бергә алып бару бит ул җиңел түгел. Менә шул туры килү булу сәбәпле ераклаша башладык. Шуңа күрә менә хәзер кеше сорый, сез таркалдыгызмы дим, әйтәм, без әле официаль рәвештә таркалмадык. Халыкка игълан итмәдек без ул таркалуның, ләкин эш әз җыелышабыз. Шул менә икесенең бергә туры килүе театрда әйбәт роль бирделәр. 3нче бүлмәдә Яши Гөлия ролен бирделәр, миңа төп ролеме. Ул инде 6нчы елда иде. 6нчы түгел, 16нчы елда. Зөләйлә Казан бию ансамбле белән гастрольгә чыгып китә Башкортстанга. Монда репетициялар, төп роль, мин аны 8 ел көттем, миңа рольләр бирмәделәр 8 ел. Яраткан театрым, монда Зөләйлә белән гастрольгә чыгып китәргә кирәк. Әлбәттә, икесен бергә китереп булмый. Театрны сайладым. Театр якынрак күңелгә нәрсә белән. Мин аны беләсем, Зөләйлә белән эшләгәндә үк без кызлар белән сөйләшеп куйган идек. Мәйтәм, кызлар, менә минем театрның, мәйтәм, ние, исемлеге, графигы. Менә шушы көннәр минем спектакль, мәйтәм, гафу итегез. Менә спектакльләрдән тыш, любой көнне, менә башта беренче урында театр иде. Аннары гына эстрада һәм башкалар. Колагыма кирип калды, 8 ел роль бирмәделәр дигән. Нәрсә белән бирү? Зәмирә, мин аны беләсеңме, ничек аңлатам? Актриса өчен бит ул бик авыр. Бер кешене дә гаепләмәс өчен мин аны үземә шулай аңлаттым. Яшь чакта актриса яшь героиняларны уйный, җырлый белсә, ниндидер инструментта уйный белсә, аңа әйбәт рольләр бирәләр. Төп рольдә менә минем бәхетемә каршы мин башмагымдагы сәрвәремне дә җырлап, рәхәтләнеп, опера тавышлары белән җырлый эшләдем күп еллар име. Сүнгән йолдызларга сәрвәрне башкардым. Ул бөтен татар укып чыккан татар актрисаларның хыяллары, алар бөтенесе дә минем белән бергә яшәделәр. Мин алар белән яшәдем сәхнәдә. Менә яшең бара, күчеш чорына күчәсең дә, әбиләргә әле барып җитмәгәнсең, яшь кызлардан китеп баргансың. Менә шул урта яшьтәге образлар бик әз язылган драматурглар тарафыннан да. Шуңа күрә мин үземә шулай итеп үземә аңлаттым да, тынычландырдым да үземне. Зөлфия, син күчәсең. Синең күчеш чоры. Аннары ала бирсә, теге җитлеккән яшькә җитеп, анда син шундый саллы образлар, саллы хатыннарның. Ләкин ул бит синең вакытны кая куйырга белмичә тилмереп йөргән вакытлар түгел. Бит Зөләйләнең иң шундый чәчәк аткан. Зөләйлә дә чәчәк ата иде, Аллага шөкер име. Ни, үзең беләсең, бала табып та ул бит аерым бер тагын яңа язмыш ачыла башлый. Шулай бит инде анда унутып торасың эшең турында да. Эшлисең син аны. Ләкин менә балаң инде иң кирәклесе, иң изге әйбер син гаиләң, Син бик әйбәт, әни Зәмирә. Мин шашкан. Шундый ни әйбәт, әни. Мин элек кырысрак идем. Хәзер инде яшь бара, мин балаларымны иркәләп, назлап, сыйпап, ялап кына торам. 4 яшькә хәтлек ошаттым дигәнең син күбрәк беләм. Икесен дә озак итеп имездем. Аерып та азапланмадым. Рәхәт миңа. Балага да рәхәт, үзеңә дә рәхәт. Авыр түгел, ашарга пешерәсе түгел. Алдың имездең, ашаттың. Файдалы ризык, балаңа да файдалы. Иммунитетны ныгыта торган, сәламәтлекләренә файдалы була торган. Бик җиңел. Син саташкан әни инде булай. Саташкан әни мине. Шуңа күрә Аллага шөкер. Тәм табып менә шушы хөрмәт. Тәмен белеп. Әни вазифасында әйтик, шул һөнәрне дә, эшне дә алып бару мөмкин түгел дип әйтә кайберәүләр. Теләк кенә кирәк, әйме? Бара инде ул шулай, Зәмирә. Бара инде ул, ләкин аны сыйфатлы итеп алып барырга кирәк. Сыйфатлы нәрсә инде ул сыйфатлы? Җан тыныч булсын, кәефләр әйбәт булсын, бер-береңнең нервысын ашамыйча гына, рәхәтләнеп, тормышның тәмен, ләззәтен белеп яшәргә шул гына бит инде. Уенчыклар ята икән әле, ятсын инде ул шунда, җыштырылмаган икән инде. Була, вакыты җитә дә җыштырасың син аны, бер нәрсә дә түгел. Менә борчылып йөрсәң, нәрсәгәдер үз энергияңне сарыф итеп йөргә, менә андый вакыт тиягә бергә кирәк. Эфирдә язмыш тапшыруы бүген безнең әңгәмәдәшебез Татарстанның атказанган артисты Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрының әйдәп баручы актрисаларының берсе Зөлфия Вәлиева.
Зөлфия Валиева әле ул актриса буларак та, шулай конферансье буларак та билгеле, шулай ук Сөйләлә триосының солисты буларак та билгеле. Күп кырлы шәхес, һәм әле генә без әле ачыкладык, әле ул хыялланыр дәрәҗәгә җиткән әниде икән, әле саташкан әни диде үзен. Саташкан әни. Нәселдән киләдер инде ул саташкан хатын-кызлык. Чөнки әниләр дә 8 кеше булган, әнә 8 кыз. 8 кыз әйе. Шул 8 кыз энергиясы. Күчәде бит. Нәселдән нәселгә күчеп килә. Сәләтләр, безнең әби бабайның сәләтләре, җыелган бөтен тырышлыклары ничектер барыбер гена белән күчә. Күчә ни нәселдән. Минем әбием Гайнел Хаят, әби әтинең әнисе. Ул яшь чактан беренчедән аның егете армияга китеп, теге 25 еллык армияга китеп. Әйе, карасың әйе. Китәдә әбине урлыйлар. Икенче авылга урлап алып китәләр. Һәм ул шул урланган килеш 1 елдан әйләнеп кайта, бәби дә тапмый, яши алмый, ул әйләнеп кайта. Ләкин шулындый әйләнеп кайткан кызларга мөнәсәбәт икенче. Авылдашларның да шул вакытта 25 елын хезмәт итмичә, ничектер яраланыпмы, 1 елдан егете кайтып төшә дә, булар очрашалар да, ул әйтә: "Эй, Хаят, Хаят" ди. Бурыла да китә. Үз яраткан егете синнән баш тарта. Шулай итеп, әбигә күрше авылдан димлиләр бер өлкән яшьтәге хатыны үлгән иргә аның 3 баласы була. Ул аны 11 яшькә урак була әбидән. Әби китә шунда. Шунда бара да ул сөйләде миңа, мин бик бәхетле идем ул кеше белән ди. Бик бәхетле идем, үз балалары туды, Нургазиз абый, малае туды. Һәм ул менә шулай итеп үстерә. Бик Ватан сугышы җиткәч, шул ире дә китә сугышка. Бу кала 3 бала белән, шул имә теге кешенең баласы һәм үз малае. Кайнанага чыдый алмыйча, күпмендер ел яшәп инде, ул малайын кочаклап, кайта кире авылына кайта да, Нургазиз абый олгайганда армиядә булганда Нургазиз абый, әби минем әтине алып кайта. Минем әти туа. Ул кемгә кияүгә чыккан буласы? Ул кияүгә чыккан була. 51 ел сугыштан соң. Әби минем бик горур, ирләрне якын китертми торган, ат караучы, менә мондый хатын. Гайнел Хаят әби, кара чәчле, зур гәүдәле, озын буйлы, шундый. Ничек булып чыккандыр. Бу күрше авылдагы урманчы Сәйит бабай. Мылтыгын тотып, ат өстенә атланып, йөгереп авыллардан урманын карап йөри торган бик кырыс характерлы шундый ни көчле ир булган. Һәм ничектер әбинең игътибарын җәлеп итә алган. Кыш көне, январь айында, әби китә баланы төшертергә. Районга. Шунда кырдан барганда, бүтүнесе менә кинодагы кебек күз алдымда. Бүтүн рәсемнәр җылыйсым килә. Хәзер. Шуннан барганда, арттан ат тавышы, ат йөгереп килә, мылтык атулар. Әбине җылкып сөйрәп атка утыртып, кагылып кына кара балага. Шулай итеп минем әти туа, һәм ул Сәйит бабайның бердән бер малае була. Күрше авылдан 5 кызы үсеп ята. Менә ул турыда сөйләргә ярыймы, юкмы, мин белмим. Ләкин менә шушы яшемә җитеп, мин аны яшерәсем килми. Минем яшерергә әйберем юк. Тарих бит инде. Бу минем тарихым. Әйе. Мин үлеп яратам әбиемне, Гайнел Хаят әбиемне. Мин беләм, ул азгын хатын түгел. Ул горур, бик күпне күргән, матур, көчле хатын. Дөньяга килә торган җан булган. Минем әтием. Мин Наил кызы, Зөлфия Наиловна. Әтием 51 елда туа. Сәйит бабай әбигә әйләнмәкче була. Әби әйтә: "Бар, үзеңдә генә яшә, кирәк түгел." Әби минем бик горур иде. Ул беләсеңме, кеше әйбер сорап кергәндә дә ул бирми торган булган. Һәм үзеңнекен дә бирми торган булган, кешедән дә сорамый торган булган. Менә шундый хатын булган. Менә шуның белән үстем мин. Әтигә хәзер 70 тула бу ел. Әти бит аралашмады әтисе белән. Әтинең бит отчествосы да бабайныкы түгел, ул Сәйитович түгел, Гилязович. Яшь бара-бара бит үзеңнең беләсе килә, бабаларыңның иләрне. Минем дә бабайны күрәсе килә, әйтәм: "Әти, синең әтиң нинди, кем ул, нәрсә ул?"
Шулай иттереп эзләнә торгач, чыктык очына. Таныштык туганнар белән. Шундый матур кешеләр, рәхәт кешеләр. Хәдичә апага сәлам әйтәсем килә. Хәдичә апаны бик яратам, Каз авылы. Зөфәр Хәйретдиновның авылы. Без Зөфәр Хәйретдинов белән инде ерактагы туганнар булып чыктык. Җитмәсә, безнең нәселдә без Люция Хамитова белән танылган Камал театр актрисын, мин ярата торган актрисым, минем троюродный апам булып чыкты. Менә бит. Гаҗәп. Күрәсеңме, язмыш нишләтә. Менә минем бабай һәм Люцияның әбисе бер туганнар. Шулай булып чыга бит инде. Шулай булып чыга. Хәзер аралашабыз, Аллага шөкер, бабайның каберенә бардык, каберен күрдек. Без таныш һәм дуслаш. Дөнья киң, ләкин дөнья шул хәтлек тар диләр бит, бит. Менә шундый гаҗәп тормыш. Мин аны сөйләмәм дигән идем кешегә. Менә шундый инде мин. Сөйләмичә булмый, матур бит. Бу бит гыйбрәтле, матур язмыш. Язмыш, язмыш. Әби бит миңа шуларны сөйләп калдырды. Әби гомер буе сөйләмәде мин үскәндә. Үлер алдыннан гына сөйләде барысында. Шулай. Шуннан да бер кино төшерерлек, бит. Бер сценаристка бир Мин язсам. Валиева булырга тиеш түгел идем. Мин бит Валиева әби кушкан буенча име, әбинең кыз фамилиясе. Шагиева булырга тиеш. Сәйит бабайның фамилиясын. Әби шун хәтле горур булган фамилияда бирмәгән. Исемен дә бирмәгән әтигә. Гаҗәп. Тормыш барысында урынына утырта, барысында урынына куя. Ачыкланам. Менә сине тыңлап утырам, ниндер бер эчтәлекле кино караган кебек, күз алдыма килеп карап утырам һәм тыңлап утырам сине. Шулай, һәр кешенең шулай язмышы. Һәр кеше кызыклы, бик тә кызыклы. Әгәр дә менә шушы язмышыңны кире язу мөмкинлеге булса, син кайсы бүлеген үзгәртер идең? Шулай калдырыр идеңме? Рөстәмне исән калдырыр идем. Әлбәттә. Ничектер булса, аны үзгәртеп булмый. Тагын бер бала табыр идем. Тагын бер бәби табыр идем. Төшләремә керә кай вакыт. Курсаклы килеш йөрим икән. Үтә күрмәли икән, аквариум кебек курсагым күрәм. Балам йөзеп йөри нидер матур, шундый төсле матур үләннәр арасында. Кызым син аны. Шундый төшләр күрәсең. Шундый төшләр күрәм. Искиткеч, гаҗәп. Бик матур язмышым. Аллага шөкер. Шулай гына барсын, тигез барсын. Кайртайганчыга хәтле яшәргә язсын. Тәлгатем белән балаларым исән сау бетсеннәр, бөтенесе рәхәтләнеп, озын гомерле булсыннар. Бәхетле, сәламәт булсын бөтен дөнья халкы. Амин, шулай булсын. Бәхетле кеше ул бәхет өлеше генә. Менә чыннан да менә синең шул хәтлек тамашачылар да сизгәннәр дә шул хәтлек менә җылылык, нур бөркелә синнән. Мин шул нурда иркәләнеп, менә эреп утырам. Тирбәлеп утырам шул нурда. Зөлфия, бүгенге көндә әтиәнең исән сау бит сине, Аллага шөкер бит. Менә үзең дә әни булгач, аңлыйсың диләр, әтиәнең кадерен дип әйтәләр. Шулай бит инде. Менә балаларыңны тәрбияләгәндә, менә шушы Гайнел Хаят әби, дөрес әйтәме, әбиеңнең һәм тагын башка әбиләреңнең менә шушы тәрбиясе үзең бала тәрбияләгәндә исеңә төшәме шул бирәм, чөнки замана бит икенче төрле хәзер. Балалар икенче төрле. Тәрбия методикасы дип әйтәм. Менә сиңа эләккән тәрбия методикасын син үзең балаларыңа. Тема Зәмирә. Тәрбия методикасы ул күчә. Әлбәттә шул модель менә безне тәрбияләгән, кай вакыт күчерә башлыйсың үз балаларыңа. Ләкин җитешмәгән якларын үзгәртергә кирәк барыбер. Заманга яраклаштырырга иде, әти дә кырысрак иде, сүгәйдәрли иде билгеләр өчен нигәдер. Мин хәзер балаларны билгеләр өчен әрләмим. Миңа ул билге менә шушы вакытлыча бүген генә билгеләнгән әйбер ул име. Без алга таба карыйбыз. Тормышны яратып яшәсеннәр, тормыштан кызык тапсыннар ниндидер име. Матур юлдан атлап ниндидер файдалы әйберләр эшләсеннәр. Җәмгыятькә дә файдалы булсын, үзенә дә кызык булсын. Ул билге нәрсә ул? Ниндидер кеше билге куя. Нәрсә соң ул? Бит бер ниндидер мәгънәсез әйбер. Шул күрә менә шул тәрбия модельләрен ничектер үстерергә кирәк. Яхшы якка. Шулай дип уйлыйм мин дә синең белән килешәм. Мин үзем дә һәр вакытта да әйтәм. Кешеләргә зыян сала торган кешеләр булып үсмәсеннәр. Иң мөһиме. Кешеләргә файда китерә торган кешеләр булсыннар дип. Сезнең театр артисты Рөстәм Гайзуллинның шундый бер сүз истә калган. Бер ниндер концерт эшләгәндә сценарий белән бәйле булды микән соң инде. Ул әйтә, менә миңа хәзер инде 30 тула геометрия димәде ул. Гипотенуза качан кирәк булачак икән ул.
Ул шундый кызык итеп әйткән, гел исемдә калган ул бит. Һәм менә ул аны уйнап кына әйткән сүз бит. Мин әйтмим геометрияның бер генә дә дәрәҗәсен төшерәсем килми бит. Һич кенә дә, чөнки мин үзем геометрияны бик яратып укыдым һәм укытучыма гомер буе рәхмәтле, чөнки ул логик фикерләүне бик үстерә. Геометрия, алгебра бит инде. Ләкин шушы әйбер менә минем малайга карыйм да һәм шул әйбер исемә төшә. Бу гипотенуза кайчан кирәк булыр икән дигән әйбер исемә төшә минем чыннан да. Башка мөһим әйберләр күбрәк. Укытучылар зинһар минем һәр укытучыларым караса, менә ни өчен аяз начар укый икән дип әйтерләрдер инде. Геометрияны. Ләкин чыннан да иң мөһиме сәламәтлек һәм иң мөһиме тормышта үз урыннарын табу дип уйлыйм. Мин үземнең фикерләвем. Нәкъ шулай синеке белән бу яктан туры килә. Эфирдә язмыш тапшыруы Зөлфия белән әңгәмәбезне дәвам итәбез. Зөлфия, инде әйткәнемчә, синең иҗатыңда шулай ук зур бер аерым урын алып тора торган һөнәр, ул да булса конференция хезмәте, шулай бит? Алып бару, матур итеп шигырьләр укыйсың, үтемле, беләмме, йөрәкне, иң нечкә кылларын тирбәтеп ала торган ул тавышың, ул сөйләү осталыгы. Менә бу синең шул кадәр Казанда туып үскән булсаң да, телне камил белүең. Бу кемнең хезмәте? Әлеге дә баягы әби хезмәтеме? Минем телем бик камил түгел, Замира. Мин аны үзем шулай бәялим. Ләкин менә әбинең хезмәте һәм әбинең йогынтысы бик зур. Мин 80нче елларда үскән бала, Казан шәһәрендә. Безнең мәктәптә татар телен куялар иде. Я иртәнге 7дә бөтен дәресләр башланганчы, нулевой дәрес дип атала иде ул, име? Я бөтен кеше таралып өйләренә кайтып киткәндә 8нче дәрес белән куялар иде. Тегене яза кебек. Беләсеңме, менә ансы нинди сәер әйбер, име? Шуңа күрә мәктәпләрдә телне әз бирделәр 80нче елларда. Мин өйгә кайтып, әби белән татарча сөйләшә идем. Әби русча да әйбәт сукал иде. Ләкин ул гел татарча аңлавым дип әйтми иде инде ул. Ләкин әби белән ничектер татарча сөйләшергә кирәк иде. Шулай итеп, мин әз генә телне саклап калдым. Театрга кергәндә мин аңладым, миңа телемне бик каты шомартырга кирәк. Чөнки образ тударганда син төртелеп, сүзләреңә төртелеп барсаңмы сәхнәдә, беркем ышанмый синең тудырган образга. Син ясалма булачаксың, булмый син бөтен актриса була алмыйсың. Шулай итеп, мин гел татарча сөйләшергә тырыштым, татарча. Бәхетемә каршы, янымда курсташым Гөлчәчәк Хафизова, Мөслим кызы, теле чиста, әйбәт, фикерли бөтенсен. Хәзердә берәр шигырь укырга кирәк булса, Гөлчәчәк янына кереп, матур итеп эшлибез. Шуңа күрә, Аллага шөкер инде, Аллага шөкер. Менә булдыра алганча сакладым һәм сөйләшәм татар телендә. Балаларга җиткерәсеңме? Балаларга җиткерәм. Беләсеңме, вакыты җиткәч, менә Кәримдә кайбер шундый вакыт булып алды, мин инде күпмедер вакыт, еллар сөйләшмәде. Хәзер олгайгач, ниндидер милли аң уяна башлады балада, үзе теләп сөйләшә. Ничек булдыра, шулай сөйләшә. Инде нәфис сүз остасы юнәлеше турында без инде сөйләшкәнбез икән. Син чыннан да шигырьләрне бик матур укыйсың. Күңелеңдә йөрткән шундый да булса берәр шигырь бармы? Булай түгел, менә минем мәсәлән күңелдә йөрткән шигырем бар. Синең бармы шундый шигырең? Беләсеңме, шул ук менә язмышлардан узмыш юк киносында төшеп танылдым бит инде мин. Нурания апага рәхмәт. Нурания апа молодец. Менә шунда мин шигырьләр укыган идем шул кинода. Ул 6нчы елда, бик күп еллар узгач. Хәзер тыңлыйм да шуларны, әйтәм, карале, мин бит моңларның мәгънәсен аңламыйча укыганмын икән. Бүгенге көндә ул бөтенләй бүтән мәгънә алып, мин инде аны аңлы рәвештә Халисә Ширмән шигырь. Белдереп кенә әйтәм, күңелемдә йөрткән шигырьнең менә әйтәм бит әле. Шулай Халисә Ширмән. Әйе, шундый әйбәт, Халисә Ширмән. Әйе, сөйләле. Үләм дисең. Әмінә син үлмешә қара яшәп. Мамык мендәр урнына булса да салам түшәк. Кемдер коймага ашаганда син каты киберсәң дә. Берәү шәрәп шимергәндә син суга тилмерсәң дә. Кузгалак диеп капканың булса да әше әрәм. Үртәлүнең соң чигендә тамса да күз яшьләрең. Булганына рәхмәт диеп Худайга әйтеп кара.
Яшәвеңнең бер мәгънәсез көннәре үтеп бара. Булдырырсыңмы син шуны? Булдырырсыңмы? Кеше, әллә инде үләм диеп тәмамларгамы эшне? Үләм дисең. Ә менә син үлмичә кара яшәп, мең газаптан, мең терелеп, бер гади булып яшнәп, сызланып кара яшәп. Афарин. Бик тирән мәгънәле шигырь чыннан да. Күп кырлы талант иясе буларак, син әлбәттә җырлар да язасың, мин бу хакта беләм. Менә тел белән бәйле, аңлавымча, менә күптән түгел гимн дөнья күрде. Син бит аның авторы, шулаймы? Аллага шөкер, ничек иңгәндер, менә Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт. Бу күрәсең беләсеңме, моны уйлаганда, идеясы килгәндә, күктә амин дигән сәгатькә туры килгәндер дип уйлыйм. Шуңа күрә бик матур, талантлы профессионаллар җыелды шушы проект тирәсендә. Шул ук Ильяс Камал оркестры белән талантлы егетебез искиткеч. Шул ук Рәсим Фасыйхов аранжировщик ясаучы, шушы гимнга аранжировка ясаучы кеше. Шул ук безнең яраткан Тинчурин театрының труппасы җыелышып, 4 тавышка бүлеп, зур хор итеп, туган телгә багышлап гимн туды. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Киләчәге матур булсын, халыкка таралсын, бөтен кеше җырласын һәм тагын бер кат әйтергә телим, күктән иңгән Алланың рәхмәте. Димәк, бу җыр яңгырарга тиеш булган. Тиеш булган. Яңгырасын, ул җырларыгыз да яңгырасын, театрда да матур-матур образларда күрәсе килә. Кинода, аңлавымча, кино сәнгатен бик яратасың, һәм син бик яхшы килеп чыга. Бер нинди менә ялган, мактаусыз ярарга тырышудан түгел, ә менә чынлап без синең белән клип ясаган идек. Мин шул вакытта хәтерлим. Шундый матур булды ул зәңгә. Алай булыр дип хәзер карыйм, күп вакыт узгач 5-6 ел узды бит инде. Бик ул менә ул клипның бөтен менә матурлыгы, көче, ул менә синең актерлык осталыгыңда, чөнки анда төп образ ана образы бит. Мин хәтерлим аны, чөнки шундый җиңел итеп, рәхәт итеп эшләдек без ул клипны. Шуңа күрә камера сине бик ярата, чыннан да уңышлар булсын. Киләчәктә дә башка сүзем юк. Шундый менә шушы рәхәт халәтеңдә, менә үз җаең белән әйтәсең бит, хәзер артык исем китмичә генә, дисең бит, җилбәзәк булып кына, дисең, җилбәзәклек түгел ул. Ул аңлы рәвештә зирәклек, бу тормышка аңлы рәвештә шулайдыр. Карау дип аңлыйм мин аны үземчә. Кешеләрдән бер нәрсә көтмим. Әйе. Үзем булдырам барысында. Әйе. Рәхәт ул. Рәхәт бит ул кешедән. Күпме вакыт узды нәрсәдер көтеп. Өмет итеп, кемнедер сүгеп, каяндыр көтеп, хөкүмәт тиешме сиңа, синең начальнигың тиешме нәрсәдер, менә күпме вакыт әрәмгә узды Зәйрә. Хәзер юк. Кулың аласың да эшлисең. Үзең барысында үзең булдырасың. Әйе, бер кемнән дә сорыйсы юк. Менә шулай итеп үз тормышыңа, үз язмышыңа шулай хуҗа булып матур итеп яшәргә ясың сиңа, исәнлек гаиләңә, балаларыңа. Рәхмәт, матур әңгәмәң өчен, җылаттың да, көлдердең дә, тамашачыларыбыз да әле изрәп утыралардыр шушы тапшыруның дулкынында. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Исәнлектә очрашулар насыйп итсен, тагын бер атнадан күрешербез. Исән сау булыйк.